Исәнмесез укучылар? Сез әкиятләрдән, кинолардан рыцарьлар турында инде ишетеп беләсездер. Әйдәгез, без сезнең белән замокларның төзелеше, рыцарьларның яшәеше һәм намуслары турында сөйләшик. Бүгенге тема рыцарь замогында. 8 гасырдан башлап, башта норманнар һәм венгрларның һөҗүменнән саклану өчен Европада замоклар төзелә. Акрынлап һәр феодал үз мөмкинлекләреннән чыгып, зур яисә җыйнаграк замок корырга тырыша. Замок феодалның торагы да, крепосте да була. Укучылар, әйдәгез хәзер замокларның төзелеше турында сөйләшик. Иң элек замокларны агачтан, сыңрак таштан сала башлыйлар. Очлы манаралы калын диварлар ышанычлы саклау чарасы булып хезмәт итә. Замокны еш кына, калкулык яисә биек кыя өстенә төзи торган булалар. Аны сулы киң канау белән әйләндереп алалар. Кай вакыт замокны елга яки күл уртасындагы утрауда төзиләр. Озын чыкыр яки йырмак аша күтәрелмәле күпер салына. Төнгә яки дошманнар һөҗүм иткәндә, аны чылбырлар белән күтәртеп куялар. Тирә-юньне сакчы күзәтеп тора һәм дошманны ерактан күреп алуга тревога сигналын кычкырта. Андый чакта сугышчылар диварларда һәм манараларда үз урыннарына басарга ашыгалар. Укучылар, замокларга үтеп керү җиңел булган микән? Замокка үтеп керер өчен күп каршылыкларны җиңәргә кирәк була. Дошманнар канауны күмәргә, ачык җирдән калкулыкны үтеп чыгарга, диварларга якын килергә, штурм баскычлары буйлап аларның өстенә менәргә, яисә тимер белән тышланган имән капкаларны таран белән җимерергә тиеш була. Дошман башлары өстенә ташлар, бүрәнәләр ыргыталар, кайнар су сибәләр, сөңге ыргыталар, ук атып торалар. Еш кына һөҗүм итүчеләргә тагын да биегрәк икенче диварларны штурмларга туры килә. Төп манара барлык кырылмалар өстеннән биегрәк булып күтәрелә. Башка кырылмалар яулап алынган очракта феодал анда сугышчылары һәм хезмәтчеләре белән бергә озак дәвам иткән камалышта дошманга бирешмичә тора ала. Идән асты бүлмәсендә кые казып, азык-төлек запасларын шунда саклыйлар. Бердән-бер тимер ишек җирдән шактый биектә урнашкан була. Аны вата алган очракта манараның һәр каты өчен көрәш алып баралар. Стәмә баскычлар ярдәмендә авыр таш плитәләр белән ябылган люклар аша үтәргә кирәк була. Манараны басып ала калсалар дип, диварлары эченә борылмалы баскыч ясыйлар. Шул баскычтан замок хуҗасы, гаиләсе һәм сугышчылары белән елгага яисә урманга алып чыгучы җир асты юлына төшә ала. Хәрби эш белән бары тик төрле ранглыктагы феодаллар гына шөгыльләнә алган. Әйдәгез хәзер рыцарьларның кораллануы һәм киемнәре турында сөйләшик. Рыцарь зур кылыч һәм озын сөңге белән кораллана. Кайвакыт ул сугыш балтасыннан һәм юан очлы авыр күсәк чукмардан файдалана. Зур калкан белән башыннан аякларына кадәр каплана ала. Гәүдәсен тимер боҗралардан үреп эшләнгән һәм тезенә кадәр төшеп торган күбә күлмәк саклый. Соңрак күбә күлмәкне латлар кырыч пластинадан тегелгән киемнәр алмаштыра. Рыцарь башына шлем кия, куркыныч янаган вакытларда йөзенә металл пластинка битлек төшерә. Рыцарьлар саклангыч япмалары булган көчле чыдам атларда сугышалар. Аларны корал йөртүче һәм берничә коралланган атлы һәм җәяүле сугышчы озатып бара. Феодаллар хәрби хезмәткә бала чактан әзерләнеп үсә. Алар кылыч белән сугышу, атта йөрү, көрәшү, йөзү, сөңге ыргыту буенча даими күнекмәләр алалар. Сугышу усулларын һәм техникасын өйрәнәләр. Бала вакытта ук булачак рыцарьлар өчен махсус укытучылар чакырыла. Алар җырларга, биергә, киенергә, җәмгыятьтә үз-үзеңне тотарга өйрәтәләр. Уку, язу, арифметика белән шөгыльләнүгә артык игътибар итмиләр. Гадәттә, 7 яшьлек малай рыцарьның улы әтисе замогыннан китә һәм Аксөяк феодал сарае каршында паж булып хезмәт итә. Ул сеньор һәм аның гаиләсе кушкан төрле эшләрне башкара.
Үсмер 15 яшендә рыцарның корал йөртүчесе булып китә. Замокта ул атларны һәм ау этләрен карый. Кунакларны каршы ала, походка рыцарның киемнәрен һәм коралларын төяп йөри. Сугыш барган вакытта запас корал бирер өчен аның артында була. Озакка сузылган хезмәт һәм сугышчан батырлыклары өчен лаек булганнарны рыцар итеп алалар. Бәйрәм вакытында сугышчы кунакларның иң күренеклесе алдына тезләнә һәм тегесе ушы яисә кылычының яссы ягы белән аның аркасына яки җилкәсенә китереп суга. Бу рыцар тормышында җавапсыз калдырган бердән-бер сугу була. Аннары рыцар шпорлар кия һәм биленә кылыч тага. Тамаша рыцарның җитезлеген күрсәтү белән тәмамлана. Атта бөтен көчкә чабып барган килеш, ул мишенне сөңге белән тишәргә тиеш була. Әмма рыцарлыкка еш кына сугыш кырында батырлык һәм тугрылык кылганнан соң да алалар. Феодаллар хуҗалык эшләре белән сирәк шөгыльләнә. Моның өчен һәркем үз утарында управляющий тота. Күп вакытларын феодаллар сугышларда, сугыш күнекмәләрендә, ауда һәм мәҗлесләрдә үткәрә. Рыцарларның яраткан күңел ачулары аучылык һәм турнирлар, хәрби эш белән бәйле шөгыльләр була. Турнирлар рыцарларның көч һәм җитезлектә ярышлары. Аларны корольләр һәм аксияк феодаллар оештыра. Турнирларга кайвакыт берничә илдән килгән бик күп тамашачы җыела. Аксияк рыцарлар затлы кешеләр булып исәпләнә. Алар нәселләренең борынгыдан килүе һәм атаклы ата-бабалары белән горурлана. Рыцарның үзенең гербы һәм девизы була. Укучылар, рыцарларның намуслары турында инде сез ишетеп беләсез. Әйдәгез белгәннәрне ныгытып алыйк. Рыцарның тагын бер мөһим сыйфатлары сеньорга тугрылыклы булуы. Сеньорга хезмәт итү аның төп вазифасы санала. Хыянәт бөтен тукымына хурлык тамгасы сала. Рыцарлык намусы кодексына башка махсус кагыйдәләр дә керә. Батырлык кылу, христиан дине дошманнарына каршы көрәшү, ханымнар намусын, көчсезләр һәм кимсетелгәннәрне, бигрәк тә тылларны һәм ятимнәрне яклау, гадел һәм тәкәллефле булу. Ләкин бу рыцарлык намусы кагыйдәләре башлыча аксиякләр арасындагы мөнәсәбәттә кулланыла. Затлы нәселдән булмаганнарны рыцарлар яратмый. Үзләрен алар белән тәкәббер һәм рәхимсез тоталар. Хәер, затлы нәсел кешеләре арасында да рыцарлык намусы кагыйдәләре һәрвакыт үтәлми. Укучылар, рыцар замагындагы диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.